кайчан бетер? Моны берәүдә белми, президент. Бу күмәк иммунитет һәм вакциналаштыруга бәйле. Вазгыять тотрыклы, шуңа да тулысынча чикләүләр, ягъни локдаун көтелми. Но не планируется, я вам сразу могу сказать. Нет, и необходимости такой нет. Заболеваемость достаточно высокая, но, по мнению специалистов, она вышла на полку, что называется. Если мы будем соблюдать правила и требования санитарных врачей, то никаких локдаунов нам не нужно. Рөстәм Миңнеханов җирле түрәләргә халыкны бәйрәмсез калдырмаска кушты. Много будет корпоратив, много будет разных мероприятий. Да, их надо проводить. Нельзя ограничивать людей. Лучше договориться, сделать так, чтобы и учитывать интересы наших граждан. Бу атнада ил хөкүмәте өйдә дәваланучы ковидлыларга бушлай дару таратыр өчен өстәмә акчалар җибәрергә ышандырды. Өстәмә бирелгән 81 миллион, ул шул федераль бюджетыннан бирелгән акчага алабыз шул ук даруларны. Кайбер төбәкләр һаман да дару юк дип зарлана. Президент аптырашта. Акчалар кайда? Будем выяснять, где эти деньги. В основном все деньги из федерального бюджета, даже не в основном, я думаю, что целиком, перечислены в регион Российской Федерации. Игътибар үзәгендә балалы гаиләләр быел аларга июнь һәм июльдә һәр бала өчен 10 мең сум биргәннәр иде. Менә тагын бер күңелле яңалык. Президент 8 яшы тулмаган һәр балага яңа ел күчтәнәч җибәрә. Семьям, где есть дети до 7 лет, всем выплатим по 5000 рублей. Вәгъдә ителгән акчалар нәниләргә инде яңа елга кадәр үк җибәреләчәк дип вәгъдә иттеләр. Рәмзилә Гафиятуллина, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Иң халыкчан сорауларның берсе азык-төлеккә бәя арту турында иде. Ни өчен сентябрьдән арткан бәяне контроль күзәтчелек органнары декабрьдә президент әйткәч кенә күрде.